Аягың астында елга бар, аягың булса атлап чык. Хапый бабай кыз сорый. Хапый баба кыз сорый. Теләгәнен ал да чык. Теләгәнен ал да чык. Уен фест халыкара халык уеннары фестивале кысаларында без сезгә Хапый бабай кыз сорый дип исемләнгән татар халык уенын тәкъдим итәбез. Иң элек ике уен алып баручы сайлап куела. Шуннан соң балалар капма-каршы ике рәт булып тезеләләр. Ә ике рәт арасында су була, аны җиргә сызып билгелиләр. Шуннан соң ике якның уен алып баручылары кычкырып әйтешәләр. Аяк астында елга бар, аягың булса атлап чык. Хапый бабай кыз сорый, теләгәнен ал да чык. Беренче якның алып баручысы икенче яктагы бер баланың күзен барып каплый һәм түбәндәгечә такмаклый. Лил-лил-лил, тәмле эремчек, лил-лил-лил. Беренче якның бер уенчысы шул арада күзе капланган баланың маңгаена барып чиертә дә, тиз генә үз урынына кайтып баса. Ярый дигән командадан соң тегенең күзен ачтыралар да, кем чиертте дип сорыйлар. Әгәр ул белсә, чиерткән кешене икенче як төркемгә бастыралар. Белмәсә, уен кабатлана. Шул рәвешчә уйнап, кайсы төркемдә кешеләр бетсә, шул җиңелүче була. Аяк астында елга бар. Аягың булса атлап чык. Аягың булса атлап чык. Хапый бабай кыз сорый. Хапый баба кыз сорый. Теләгәнен ал да чык. Теләгәнен ал да чык. Так, Булатның күзен каплады. Хәзер әйтәсең инде Аяз лил-лил-лил тәмле эремчек. Ли-ли-ли тәмле эремчек. Ах, авыртмады микән инде? Ага, ярый дисең хәзер Аяз. Так. Кем чиертте дип сорагыз инде Булаттан. Кем чиертте? Ничек уйлыйсың, Булат, кем чиертте микән? Әйбәт төште име? Ага, дөрес әйттеме Булат? Юк. Ли-ли-ли тәмле эремчек. Тәмле эремчек. Угу. Сәйдә булдымы? Әйе. Молодцы.